Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында кыскача. Барлык шартларда үтәлсә, базар эшчәнлеге яңартылачак. Башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов гаражы 500 арендаторлары белән очрашты. Шәк-шәк от чабышлары, көрәш һәм татар эстрадасы йолдызларынан зур концерт Йоршолы Сабантуй бәйрәменә әзерләнә. Барлык шартлар үтәлсә, базар эшчәнлеге яңартылачак. Бүген башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов гаражы 500 арендаторлары белән очрашты. Исегезгә төшерәм, 29 майда таләпләр үтәлмәү аркасында суд эшчәнлекне туктатты. 16 шикаятның 9 буенча эш бара. Очрашуда безнең төшерү төркеме дә булды. Пожалуйста, ставьте нам рынок. Наталья Светашова тормыш иптәше белән бергә эшмәкәрлеккә тормышының 30 елын багышлаган. Алар гаражы 500 ул ачылганнан бирле эшләгән. 2023 елдагы янгын аларның павильонына да кагыла. Ул вакытта эшмәкәрләрнең бөтен әйберләре янып бетә. Республика һәм шәһәр ярдәме белән алар ташламалы шартларда микрозайм алган. Әле ул түләнеп бетмәгән. Надеялись, что отдадим, но вот такая ситуация. Хотим, чтобы рынок остался. Мы приложим все силы, чтобы его оставить, чтобы даже поможем аннулировать все недостатки. Даже готовы выйти, не хуже как субботник, и почистить, и убрать, и вынести, и вывести. Гульнара Бурумбаева да борчула, ул бирдә 28 ел эшләгән. Мы объездили уже, вот нам предлагали вроде, да, какие-то помещения. Мы уже весь город объездили. Такого хорошего места, и у нас покупатели жалуются, потому что мы, говорят, куда мы поедем. Мы готовы устранить те нарушения, то, что от нас зависит, то, что администрация обещает устранить, то, что от них зависит, да, вот разделить их просят павильоны. И мы просим нас оставить именно в гараж, вот Трубный проезд 3. Хәзерге вакытта 16 кагыйдә бозуның 9 буенча эш бара. Валерий Калчерин сүзләренчә, калганнарын кыска вакыт эчендә бетерү карала. В данный момент, значит, идет капитальный ремонт павильонов торговых с разделением их на противопожарные отсеки отдельные. Для этого разрабатываются раздел проектной документации, мероприятия по обеспечению пожарной безопасности, также конструктивные материалы. Значит, проводятся расчеты пожарных рисков как компенсирующие мероприятия. Тем самым в течение месяца мы должны все эти мероприятия выполнить. Элегрәк шәһәр хакимияте эшмәкәрләргә башка урынга күчү һәм коммерция эшен дәвам итү өчен төрле вариантлар тәкъдим итте. Моннан тыш суд приставлары белән берлектә гаражы 500 территориясенә керү мөмкинлеге булдырылды. Хәзер эшмәкәрләр каршылыкларсыз үз продукцияләрен һәм товарларын алып чыга ала. Есть вопросы у арендаторов по тем займам, которые по поручению Раисы были выданы после пожара в декабре 2023 года. Всего было выдано 52 займа, сегодня 46 займов еще действует. И по ним есть вопросы. Эти вопросы решаем. Следующий прием будет завтра, 11 июня в 15:00, где я буду принимать арендаторов по этим вопросам. Этот вопрос находится на контроле мэра города Альбина Мавлеева. Есть соответствующие поручения. И самая главная задача не оставить наших арендаторов одних с этой проблемой и как можно оперативнее решить все их вопросы. Эшмәкәрләр барлык сораулар буенча экраннарда күрсәтелгән номерлар буенча мөрәҗәгать итә ала. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. 32-нче комплекста яшәүчеләр тирәк мамыгына зарлана, ул аларга кыенлык тудыра. Тәрәзәләрне ачып булмый, мамык фатирга тула диялар. Шулар шәһәр хезмәтләреннән тирәк бодакларын кисүне сораган, эшне башлаганнар, ләкин тамамламаганнар. Ни өчен эш туктатылган, хәбәрчебез ачыклады. Вот эти вот тополя наши, которые не убрали ветки, не спилили эти ветки. Хәзер тирәк мамыгы бөтен җирдә, юлга, машинага, тәрәзәләргә оча, ул шулай балалар майданчыгына да тула һәм янәшәдәге подстанция янында җыела. Шулар сүзләренчә, бу куркыныч, чөнки балаларның мамыкны яндыру очраклары да булган. Тополям очень много лет, где-то в то же время, когда построена была школа, я не знаю сколько лет, но кронировали лет 10 назад, когда был предыдущий председатель ТОС, кронировали. Они добились, им кронировали, а вот уже сколько лет жители очень просят. Кайберәүләр активистларны хуплый, икенчеләре калган агачларны кисү кирәкми дип саный. Вреда, по сути, никакого нету, я считаю так.
Ну, наверное, для аллергиков каких-то, может быть, это как не очень комфортно, но тем не менее, как жить можно, я считаю. Тополя надо убрать. Многие люди болеют за это. Аллергичность все равно каждый третий-четвертый человек по статистике. Ну, они аллерген хорошо дают. 32-нче комплексда яшәүчеләр шикаят белән башкарма комитетка халык контроленә мөрәҗәгать иткән. Узган елның ноябрендә Мәдәният һәм ял паркы хезмәткәрләре килгән. Алар 32:04 йорты каршындагы 40-тан артык агачны ботакларын кискән. Затем должны были спиливать за 03-м домом, но кто-то позвонил мастеру, и они собрались и уехали. До этого я вышла, мы разогнали все машины. Машин здесь не было ни одной, чтобы рабочие работали спокойно. Мәдәният һәм ял паркы хезмәткәрләре белдергәнчә, машиналар барыбер булган, махсус техника үтә алсын өчен аларны алуны сорап алдан ук белдерү эләгү карамастан транспорт чаралары алынмаган. Моңа бәйле рәвештә 32:03 йорты каршындагы тирәк ботакларын кисеп булмаган. Мәдәният һәм ял паркы вәкилләре агачларны көзгә кисәргә вәгъдә итә. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Шәк-шәк хат чабышлары көрәш һәм татар эстрадасы йолдызларынан зур концерт инде бу шимбә 13 июньдә Чаллыда Сабан туе булачак. Шәһәрдәшләрне һәм автокала кунакларын Ярбуе паркы мәйданында көтәләр. Бәйрәмнең хедлайнеры Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова булачак. Оештыручылар тагын нәрсәләр әзерли? Безнең алдагы материалда. Йорчалда Сабан туе 13 июньдә 3 мәйданчыкта Ярбуе паркы кеше мәйданында, шәһәр ипподромында һәм Үзәк мәйданында үтәчәк. 10 сәгатьтә авыл мәйданчыгы ачыла, анда мастер-класслар, ярминкә һәм татар авылы булачак. Шунда ук әкият балалар мәйданчыгы да эшләячәк. Анда 13 төрдә ярышлар үткәрелә. В 11 часов на центральном майдане начнутся театрализованные программы. Сабан туе туган жир хазинасы, Сабан туй жемчужина родной земли, приуроченный к 140-летию Габдуллы Тукая, 400-летию набережных Челнов и 50-летию КамАЗа. В рамках Сабантуи состоится чествование лучших работников пищевой и перерабатывающей промышленности и работников сельского хозяйства районов республики. 12 сәгатьтә бәйрәм кунакларын Күңел радиосыннан көндезге концерт көтә. Анда Хаят Гөлүс, Хабиб Рахманов, Миләүшә Фазылҗанова, Рәфис Калимуллин катнаша. На Сабантуе традиционно проводятся различные конно-спортивные соревнования, включая конные скачки и борьбу на лошадях. Ожидается участие спортсменов из Башкортостана, Удмуртии, Ульяновской области, Мариэль, Самарской области и Пермского края. Будут проведены скачки на кубок мэра города Набережные Челны. 13 сәгатьтә милли көрәш бәйгесе старт алачак. Бу ел 400-дән артык спортчы катнашырга теләк белдергән. Алар абсолют батыр исеме өчен көч сынашачак. Җиңүче Бәрән һәм Лада Веста машинасына ия булачак. Вечерняя концертная программа на Майдане парка Прибрежный будет составлена из выступлений популярных артистов. Для челнинцев споют народный артист Республики Татарстан Равиль Галиев, заслуженный артист Республики Татарстан Федор Кузнецов, Лилия Букеева, Гульдания Хайруллина, а также артисты Айдар Алмаз Юнусова, Эльмира Нагимова, а также Эссе и Айфара и другие звезды эстрады. Бәйрәм Татарстан Республикасының халык артисты Гүзәл Уразова чыгышы белән тәмамланачак. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Лето – время делать то, что хочется. И у нас есть 92 дня, чтобы играть в спектаклях, заниматься спортом, рисовать мультфильмы и многое другое. Подари лучшее своим детям. Летние программы в Центре «Умное поколение» для детей от 3 до 13 лет.